Искәндәр Аязович, халык тарихын белергә тиеш дип әйтәләр. Сез ничек уйлыйсыз? Бу бит инде аксиома, халык тарихын белергә тиеш. Ләкин ни өчен белергә тиеш? Менә ул сорау һәр вакытта да актуаль булып кала. Чөнки дөресен әйткәндә, мин хәзер менә соңгы вакытта бигрәк тә игътибар итәм ул нәрсәгә. Без тарихка ничектер дөрес карамыйбыз шикелле. Һәм гомумән алганда, әйме? Безнең җәмгыятьне алам әле. Монда татарны гына әйтмим, гомумән безнең җәмгыятьне алам. Хәзерге заман кешеләрен әйтәм. Безнең төп хата минемчә тарихны бәйләгән вакытта без тарихта бары тик теләгәнне генә күрәбез. Яисә бары тик безгә ошаган нәрсәне генә эзлибез. Без тарихны бизәргә яратабыз. Бу бәлки кешенең табигатына туры киләдер, ләкин бу хата. Чөнки тарих бит инде аны үзгәртеп булмыймы? Тарихка кире кайтып булмый. Тарихның шундый бер матур ягы һәм атлаулы ягы бар. Тарихны кабатлап булмый. Һәм менә кызганычка каршы без тарихта бары тик аерым сюжетлар, вакыйгалар, шәхесләрне генә күрергә тырышабыз. Ә тарих менә булган хәлне гомумән ничек булган ул бөтен яктан, уңай якларын, тискәре якларын бәяләп, аны төрле төстә күреп, менә бу безнең әле һаман да матур бер максат булып кала дип әйтәм. Менә без күрше халыкларны алсак, алар гадәттә алар арасында бик күп һәр вакытта да сугышлар, ызгышлар булган, шул немец белән француз белән испан. Анда шушы яктан караганда без бер яктан тарихны белергә тиеш, әмма без тарихны хәзер өйрәнә башлыйбыз икән, бу ниндидер теге сәясиләштерелә һәм ниндидер ызгышка китергә мөмкин. Шушыннан ничек итеп менә шушыннан катылырга була? Ну, әлбәттә, бу каршылык чыннан да. Заманда зур бер рус тарихчысы булган Покровский дигән, Михаил Покровский дигән, ул аның шундый бер сүзе бар. Бәлки аның сүзе түгел инде, кемнеңдер башка галимнең яки сәясәтченең сүзен кабатлагандыр. История это политика, перевернутая в прошлое дигән нәрсә бар, әйме? Ягъни мәсәлән, һәрбер дәүләт үзенчә тарихны яза башлый, яңадан яза башлый. Менә монда әлбәттә шундый каршылык бар. Бер яктан караганда тарихта бөтен нәрсәне күрергә кирәк, һәм бөтен нәрсәне бәйләргә кирәк. Шул ук вакытта аларга кирәк ул бүген ниндидер низакларга китерергә мөмкин, ниндидер каршылыкларга китерергә мөмкин, сугыш, талашуларга китерергә мөмкин. Менә монда инде чын мәгънәдә җәмгыятьнең әзерлеге, кешеләрнең әзерлеге һәм алар менә шушы тарихтагы булган хәлләрне кабул итәргә әзерме? Бөтен яктан карап, бөтен төсләре белән ансы да бар бит әле. Шуңа күрә монда инде әлбәттә күп нәрсә тарихчыларның, тарих язучыларның профессиональ әзерлекләреннән тора, минемчә. Менә шушы вазгыятьтән чыгып, без мәсәлән Казанны яулап алу турында ничек сөйләргә тиеш халыкка? Беренчедән артык эмоциядан бирелергә ярамый. Теге хискә бирелергә ярамый бу чиракта. Чөнки без бик еш бүген шушы вакыйга турында уйланган вакытта артык күп җылыйбыз. Образ әйткәндә инде, артык күп сыкранабыз. Менә без дәүләтчелекне югалттык. Менә безнең шундый зур дәүләт булган иде. Ләкин бит икенче яктан караганда без монда аяк акыл белән күбрәк эш итәргә тиеш дип саныйм мин. Чөнки уйлап карасаң, Казан ханлыгы белән Мәскәү арасындагы низак, каршылык ул табигый бер конфликт. Һәм бу низак, бу каршылыкта татарлар өчен кызганычка каршы Мәскәү өстенлек алган. Монда дөресен әйткәндә, мин бу ике дәүләт арасындагы көрәшне, сугышны Алтын Орда мирасы өчен көрәш дип, сәяси мирас өчен көрәш дип саныйм. Менә безнең өчен әлбәттә татар халкы өчен бу зур фаҗига. Һәм әлбәттә зур югалту. Ләкин бит татар югалып калмаган. Татар барыбер үз урынын тапкан. Һәм менә шушы фаҗигадан соң, мәсәлән, 100-150 ел дәвамында әлбәттә ул шок хәлендә яшәгән, ул аңлашыла, әйме? Ләкин бит тора-бара татар рус дәүләтендә үз урынын тапкан. Менә интеграция дигән нәрсә булган һәм татар шушы дәүләттәге тормышка кирип киткән, үз урынын тапкан һәм шушы дәүләтне төзелешендә бик зур роль уйнаган, ансындан торга ярамый. Без бит нишләптер Казан ханлыгын югалттык дип бүген җылап утырабыз кай вакыт, әйме? Аннан соң булган хәлләрне, татарның шушы дәүләт үсешенә керткән ролен ничектер без әлбәттә авырлыклар булган, әлбәттә кыенлыклар булган, ләкин бит менә бер яклы гына күрсәтергә ярамый. Без ничектер Казан ханлыгының бетүен бәйләгән вакытта бары тик бер яклы гына карыйбыз. Минемчә, аны төрле яктан бәйләп карарга мөмкин. Бу зур фаҗига, бу зур югалту. Ләкин бит аннан соңгы хәлләрен дә карарга кирәк. Теге моннан 450 ел булган хәлләрне бәяләп бүген җылап утыруның ни файдасы бар? Бәлки безгә хәзер балалар тәрбияләү турында татар рухында, бәлки безнең
тарихыбызны пропаганданың турында күбрәк сөйләргә кирәктер. Бәлки безгә ике теллелек мәсьәләсенә яңадан кире кайтырга кирәктер. Игътибар күбрәк игътибар биреп әйме. Шуңа күрә безнең проблемалар җитәрлек, проблемалар күп. Һаман да теге без бөек халык, безнең зур ханлыгыбыз булган, без югалтканбыз дәүләтчелегебезне, менә руслар шулай иттереп безнең дәүләтебезне җимергән дип җырлап утыра. Ни файда? Менә мондый формада, хәзерге формада торган хәтер көненә сезнең мөнәсәбәтегез ничек? Менә ул Беләсезме, мин андый мәсьәләләргә бик нормаль карыйм. Хәтер көне минемчә нормаль бер вакыйга. Без һичшиксез аны онытырга тиеш түгел. Без һичшиксез үзебезнең тарихыбызда булган зур бурылышларны, фаҗигале бурылышларны бүген дә бәйләргә тиеш, аны турында уйланырга тиеш. Ләкин бу үзенә күрә абсолют булырга тиеш түгел. Менә минемчә кайвакыт менә бу чараларда артык хис күп. Ансы да аңлашыла инде. Хислек кешеләр чыгыш ясый, язучылар, шагыйрьләр, ансы да аңлашыла. Ләкин бит ул конструктивмы? Җылап кына утыру. Нигездә андый чаралар кирәк. Ләкин бүгенге көн турында уйларга кирәк. Бүгенге балалар турында уйларга кирәк. Киләчәк турында уйларга кирәк. Татарның язмышы, хәзерге көндәге хәле, татарның киләчәге турында күбрәк уйларга кирәк. Менә сез ничек уйлыйсыз, менә бу очракта Казан ханлыгын яулап алганда без гадәттә бит инде гаеплибез Иван Грозныйны. Сез ничек уйлыйсыз, бу мондый яктан карау дөресме? Чөнки бүтән хаталарда дошманны гаепләү ул бит. Монда дөресен әйткәндә мин әйттем бит инде. Минем уйлавымча, менә бу ике күрше дәүләт. Алар нигездә икесе дә төрле яктан карасак әйме. Икесе дә Алтын Урда дәүләтенең сәяси традициясының дәвамы. Казан ханлыгында утыра шушы Шыңгызыйлар династиясы, Мәскәүдә утыра нигездә шушы тарихи шартларда, шушы сәяси шартларда тәрбияләнгән династия, алар Шыңгызыйлар булмасалар да, ягъни алар шушы сәяси уенның төп уенчылары дип әйтик инде. Казан ханлыгы һәм Мәскәү, алар ике дәүләт үзара шушы мирас өчен көрәшәләр. Монда бу гаепле, теге гаепле. Әлбәттә, вахшилек булса, үтерешләр булса, дәүләт җимерүдә кемдер гаепле. Но монда бит татарның үзенең дә бердәм булмавы онытылырга тиеш түгел. Татар бердәм булганмы? Татар сугышып яткан, элек тә, бүген дә сугышып ята үзара. Безнең чит илдә, мәсәлән, бер чит илдә 100 татар эмиграциядә яши, шунда бер 2-3 оешма оештыралар да, шушы 2-3 оешма бер үзара сугышып ята. Менә ул безнең табигатыбызда түгел микән? Димәк, монда теге Иван Грозный әлбәттә вахши кеше, ләкин ул замана вәкиле. Әлбәттә ул кан куючы кеше, әлбәттә ул теге юлбасар дип әйтик инде, чын мәгънәдә сәяси юлбасар. Ләкин бит ул замана шундый булган. Монда теге аны гаепләү, әлбәттә ул сәламәт түгел психик яктан, ләкин бит аны теге бар тик аңа гына бөтен нәрсәне калдырып дөрес булмас. Ә безнекеләр нәрсә уйлап яткан? Бәлки безгә безнең Казан ханнарына акыллырак ничек дип алга карабрак сәясәт алып барырга кирәк булгандыр. Бәлки ниндидер халыкара союзлар, берләшүләр кирәк булгандыр. Мин монда хәтта өйрәтеп утыра алмыйм инде. Тарих шулай булган, ничек булган әйме. Бу буш сүз генә әлбәттә. Ләкин уйлап карасаң, монда безнең үзебезнең дә гаептә җитәрлек. Казан ханлыгын әйтәм инде мин очракта. Әгәр Иван Грозный булмаган булса, барыбер шулай тәмамланыр иде. Тарихта алай әйтергә ярамый. Әгәр дә шулай булган булса, әгәр дә Иван Грозный булмаса, әгәр дә Ленин булмаса, әгәр дә Сталин булмаса, алай әйтергә ярамый. Тарихны менә ничек булган шулай бәйләргә. Менә шуңа күрә әйтәм дә бит мин ул фикерне әйттем бит инде баштан ук. Без тарихта бөтен булган нәрсәне аяк акыл белән бәйләргә тиеш, анализ ясарга тиеш. Шушы тарихны белеп кенә без үзебезнең хәзерге көндәге урыныбызны билгели алабыз. Шушы тарихны белеп кенә, аннан нинди дә булса гыйбрәтле нәтиҗәләр, ниндидер анализлар ясап, без бары тик бүгенге көннебезне аңлый алабыз. Менә татар бүген нинди хәлдә, бары тик без тарихны белеп кенә аңлый алабыз. Менә сезнең гаиләне еш кына мисал итеп китерәләр, ничек итеп менә шәһәрдә яшәп тә телне саклап калырга һәм милләткә хезмәт итәргә була. Сез ничек уйлыйсыз, менә моның төп рецепты нәрсә? Чөнки менә әйтәләр бит, бала садик әйтәләр. Монда бары тик кешенең үзеннән генә тора бөтен нәрсә. Кеше ничек карый мәсьәләгә, телгә карый ничек. Безнең өйдә татарча сөйләшәләр иде. 60-нчы елларда мин кичкенә чакта минем янәшәдә татарча сөйләшүче татар балалары сирәк чирибри. Безнең әби бар иде. Әти әнинең позициясе шундый булган. Без шулай тәрбияләнгән. Мин үземне хәзер бик бәхетле кеше дип саныйм.
Чөнки татарчасы да бар, русчасы да бар. Бу инде байлык дип саныйм. Менә мин бер нәрсәгә игътибар итәсем килә, без ике теллелек турында сөйләгәндә, нишләптер без һаман сөйлибез, кирәкме татар теле, кирәк түгелме татар теле дип. Ә без нишләптер кешегә әйтмибез. Ике тел белү ул байлык. Ике тел ул ике теллелек инде ул һәрхәлдә бер теллеккә караганда кешегә күбрәк файда китерә. Нишләптер без хәтта шуны онытабыз. Без татар телен өйрәнергә кирәк, гаилә өйрәтергә тиеш дип әйтәбез. Ә нишләптер безнең дәүләт күләмендә шундый пропаганда җитеп бетми дип саныйм. Ике теллелек ул байлык. Менә әйтәләр бит хәзер аны саклап булмый, мәсәлән, бөтен русча, шуңа күрә балалар автомат рәвештә бөтен мөхит русча. Монда бар тик кешенең үзеннән тора. Кешенең ихтыярыннан тора, кешенең көченнән тора, кешенең теләгеннән тора. Монда дәүләт үзенчә шартлар тудыра ала, һәм тудырырга тиеш, әлбәттә, ләкин кешенең аңын үзгәртмичә, кешегә ниндидер ориентир бирмичә булмый, барыбер. Кеше үзе сайларга тиеш. Әзер рецепт юк. Ул монда минемчә бик тирән индивидуаль нәрсә ул. Менә сез бердәмлек күп әйттегез бит, әйме? Мондый бердәмлек булсын өчен нишләргә кирәк? Татарның табигатын үзгәртергә кирәк. Ансы кыен нәрсә. Монда әле шундый бер нәрсә бар. Психологик үзаң дигән, русча психологическое сознание диләр, әйме? Халыкның этническое самосознание дигән нәрсә бар, әйме? Менә безнең татарның канында ул сугышып яту кызганычка каршы ул шактый кыен ул. Менә без менә типик ситуация. Без бер-беребезне мактыйбыз да, аннан соң чыгып китәбез мактап, әйме? Һәм шундук икенче кешеләр белән очрашканда шул ук мактаган кешеләрне эт итеп сүгәбез. Бу бүтән даирәләрдә, бүтән җирдә бар ул. Авылда шулай ул, шәһәрдә шулай ул, язучылар арасында шулай ул, галимнәр арасында шулай ул. Бу табигать. Бары тик кешене гомумән ничек дип әйтик, үзгәртү шактый кыен нәрсә, бары тик монда белем ярдәм итә ала. Бары тик менә белем. Менә никадәр без күбрәк беләбез, үзебезнең юлыбыз, үзебезнең тарихыбыз, үзебезнең менә шушы хаталарыбыз булган тарихта булган хаталарыбыз турында. Менә ул шул вакытта гына без нормаль хәлгә килә алабыз. Әкренләп. Татарның шишмә нигезе авыл дип әйтелгән, һәм авылны саклап калсак, безнең татар халкы саклап калмаячак. Бу бер яктан дөрес фикер, ләкин икенче яктан бу хата, котышкыч зур хата бу. Чөнки шәһәрдә кем яши бүген? Кичә авылда яшәгән кеше күпчелектә, нигездә авылдан күчеп килгән кешеләр. Әгәр дә алар бүтәнсә шундый теге татар җанлы булсалар, алар шәһәрдә дә саклаган булырга телне. Ни өчен татар авылы татарча сөйләшә? Чөнки ул башка телне белми. Менә без бу моментлардан торырга тиеш түгел. Әгәр дә татар кешесе шәһәргә килеп татар телен сакласа, без әйтәйек, "Ого, менә безнең авыл татар телен саклый." Татар телен авыл хәзер минемчә автоматик рәвештә саклый. Шуңа күрә монда мин бу нәрсәгә шактый ни карыйм, аяк карыйм дөресен әйткәндә. Нишләргә кирәк? Мәсәлән, шәһәр. Авылның интеллектуаль дәрәҗәсен үстерергә кирәк. Авылда матуррак яшәеш өчен яхшырак шартлар тудырырга кирәк. Шәһәрдән аерылып тормасын өчен авыл матди яктан. Һәм ул вакытта авыл үсәчәк һәм татар телен үстергә өлеш кертәчәк. Юк, мин монда теге сез мине дөрес аңлагыз, мин монда теге авыл бөтенләй юк кирәк түгел, бернинди файдасы юк дип әйтмим. Мин үзем авылны бик яратам, чөнки кичкенә чагымда авылда җәйләрне уздыра идем. Авыл халкын бик яратам, аның үзенең бик матур яклары бик күп әйме. Ләкин менә монда теге абсолютка китер, яңадан абсолютка шушы бары тик шушы фикергә генә ышанып яшәү дөрес түгел. Монда шәһәрдә дә үстерергә кирәк. Монда яңа технологиялар, монда педагогик яктан мәктәпләрне үстерергә кирәк. Интеллектуаль яктан халыкны үзгәртә алсак, шәһәрдә дә, авылда да ул вакытта өмет бар. Һәм бергә сорау белән бездә күп әйбер ул икенче баштау менә усларда була, һәм икенчеләр татарлар. Ну, ансы инде берничә тә булмый. Монда ансын үзгәртеп булмый бит. Без азчылыкта руслар күбрәк күп нәрсә, уйлап карасам, күп нәрсә башлана Европада, аннан килә русларга, аннан килә безгә. Ул нормаль табигый нәрсә, ул конкрет ситуациядән тора торган нәрсә. Бездә кайсы әйбер күбрәк көнчыгышма, көнбатышма. Менә монда мин әйтәм шулай дип. Безнең татар гомер буе сәүдә яраткан. Һәм сәүдә өлкәсендә көнчыгыш белән көнбатыш арасында арадашчы булган һәр вакытта да. Һәм ул аның интеллектуаль яктан да ул шушы позициядә торган. Татарның уникаль урыны бар. Европа һәм Азиядә.
Ул бер яктан Европа халкы, икенче яктан ул Азия халкы. Бу уникаль урын, бер халыкка да хас түгел ул. Һәм татар менә шушы функциясын бөтен яктан да эләктереп алса, менә мин хәзер аны бик матур күрәм безнең Татарстан позициясында, әйме? Безнең җитәкчелек бу күрәсең теге бәлки хәтта ихтыярсыздыр шушы позицияны алып бара. Без арадашчы, без ике арада һәм без теге яктан да алабыз, бу яктан да алабыз. Һәм безнең без татар халкы Көнчыгышта да үз халкы, Европада үз халкы була ала. Шуңа күрә монда һичшиксез менә бу уникаль бер рольне оныттырга ярамый, аны алга барырга кирәк дип саныйм.